MTV. Исәммәризацияне күрүмә бик тә шатмын. Сәлам Зоя, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Безнең тапшыруны карап барган булсаң, сер булып калсынның кагыйдәләрен беләсең инде. Мин сиңа сорау бирәм, син җавап бирәсең һәм минем сорауларга син сер булып калсын дип җавап бирә алмыйсың. Ярар. Так точно. Һәм инде без тапшыруны синең иң зур сереңнән башлыйк әле. Тамашачылар моның эше белмәгән, бәлки якыннарың да белмәгән берәр серең бардыр. Ой, анда юк сер дип нәрсәдер яшерен нәрсәләр эшләп бергән юк инде теге. Балачакка кайтсаң инде сер дип. Мәсәлән, хәтерлим мин 8 яшьләр булды микән, 9 яшьләр микән. Бездә авылда сельпо кибетләре була бит инде. Сельпо кибетләре күкәй җыялары, йомырка җыялары. Шуннан бездә күркәләр бар иде. Ике ана күркә, бер ата күркә дип әйтик инде. Өлфәт дигәнме соң, Өлфәт дигәнме кибетче ул Яваштау дигән авылдан төшә инде безгә. Берсендә әни миңа йомыркаларны шулай тапшырырга кушты да инде. Бер савытка мин ничәсендер ваттым монысын. Шуннан хәтерлим, күркә ясында күркәнең күкәйләре, йомыркалары бар иде. Мин шушы анда 30 сыямы соң инде 20-се төзеге тавыкныкы, онысын күркә белән бергә кушып, шушы Өлфәт абыйга бу нәрсәнеке соң ди. Мәйтәм менә әйбәт импортны мәйтәм бездә йомыркалар мәйтәм. Әни минем Салабаш дигән авылныкы инде Биектау районының. Әби мәйтәм шундый тавыклар бик җибәрде, менә шундый әйбәт йомыркалар салам мәйтәм, перепелин шикелле. Точнымы дип менә шушы йомыркаларны шушы Өлфәт абыйга җибәргән идем. Менә шушы сырым. Моның эше димәк бу сереңне син берсе дә Юк, белмәгән. кибетче дә белмәгән әлләр, үзем генә беләм. Менә син һәрвакыт телекраннардан сәхнәдә һәрвакыт елмаеп торасың. Тормышыңның сагышлы мизгелләре бармы? Сагыш, Зоя, бүтән кешедә бардыр инде ул. Ул бала чакта минем күбрәк сагыш дип әйтик инде бала чакта бәйле. Чөнки 6 яшьтә безнең авыл Соба районы Алан елгашы кеше дип әйтик инде. Гомумән авылда безнең хоккей яратып уйныйлар. Хоккей командасы да бик көчле. Бүгенге көндә дә бик уңышка ирешәләр дип әйтәсем килә. Бала вакытта без инде малайлар белән ул вакытта әле итек киеп уйнаганбыз микән, коньки киепме, мин бузга егылып травма алдым. 7 яшь әле тулмаган, 6 яшьтә әни балалар бакчасында эшли. Иртә белән тора, минем аяк авырта. Аякка басып китә алмыйм, йөреп китә алмыйм, шундый сызланып кына инде. Сабага рентгенга барабыз, врачлар бер нәрсә белми. Бер 7 мәртәбә рентгенга төшерделәр, врачлар белмиләр. Шуннан яңа врач кайткан специалист, ягышмасам Ире Харисович дигән, укыпкана кайткан, синдә диагноз спиртсыды. Горькотрига җибәрделәр. Мине обсерватория дигән җир бар Зиналевский районында, Юдинага барганда кала. 3 ел урын өстендә ятып чыктым мин шунда. Бөтен укуы да шунда, 1-нче, 2-нче классны шунда укыдым. Бер тапкыр тормыйсың, сине шунда җыуындыралар, утка судна. Шуннан яңадан аяк басырга өйрәндем. Башта бала шикелле менә бу 3-нче яшьтә 3-нче классны укып бетергәч, мөкәлләргә өйрәндем. Шуннан кырыйга тотынып өйрәндем. Шундый авыр вакытлар булды. Авылга кайттым. 5-нче классны 4-не укымадым инде мин. Балалар минем белән теге бара читенсенәр инде, мин бит чит кеше. Русча гына өйрәнгән, теге мәсәлән мәктәптә булса татарча тапкырлаучы, урыста бит инде, урыс телендә умножаемый, шушындай бит инде. Авыраклар булды. Шуннан бик тазайым мин инде бөтенесе толстяк дип үпкәләп дип тегерделәр инде, но йөрмәгәч инде. Шуннан бары үз формама кире кайтып, менә шул вакытта мин санаториядә ятканда, әни юк, әти юк бит инде. Анда минем шикелле палатада 30 шар бала ята, Владивостоктан килгән, бөтен Россия буйлап җыелган. Минем шундый хыялым бар иде, менә үз аягым белән без Алан елга дигән авылда торабыз. Әбиләр инде Шикше дигән авылда 1 километр ераклыктадыр инде. Үз аягым белән әбигә менә сөйм әйтәм, әбинең капка төбенә дип инде. Аллага шөкер, үз аягым белән мендем. Шуннан уже кәрнәп хыяллана башлыйсың. Мәйтәм, әбинең капка төбенә үзенең велосипед белән менә сөйдем. Велосипед белән мендем. Шуннан мотоцикл белән Аллага шөкер. Шуннан мәйтәм, машина белән менә бала, хатының белән килеп туктап, әби сине каршы алсын дип. Әби бабай инде.
Аллаға шүкір шуның бөтенесіне теге ирешіп келем деп әйтәм, мен нинди хыяллар куям. И бүгінгі көндө дәге мен үземә ниндидер максат куям икән. Аллаға шүкір шушы Худайга шүкір иң мөһиме теге сәламәтлекне югалткач, мин һәр вакытта сорыйм Худайдан. Худайым әйтәм, сәламәтлектән аермасын дим теге. Кемдер бит инде менә син булай тегеләй бу, анда сәхнә 7 ел бирелгән кешегә, ничә ел бирелгән. Мен бер вакытта алайм, күпме бирелгән? Гаилә белән шушыны эшләп, кешегә зыян китермичә, бөтенебез Худай астында йөрибез. Сәламәтлекне югалтмыйча, шулай яшәргә тырышам дип әйтәсем килә менә. Минем шундай сәңгәр. Әле ялгышмасам, Зинираның да балачагында шундай мизгелләр булган. Әй, Зинираның тоже булган. Врачлар Кара Иделдә система куеп, сепсис киткән аның. Үлек җыелып торган, карамаганнар. Шуннан ул әйтәйин дә аларда Акбабай диләр инде. Әбинең минем тещаның дип әйтәгәндә, апайсының ире Рәшит абый дип әйтәгәндә, ул колхоз председателе булган. Уфада танышлар булып, сразу вертолет белән чакыртып, әби әйткән инде, бу бала Худайга әйткән инде, сәламәт булса гына, бөтен җире төзек булса гына, исән калдыр Худайым, урын сүзләрендә тотырган булмасын, бәхете булса гына дип инде. Калдыр дигән инде, әби җылаган инде. Аллаһка шөкер, менә бер укол кирәк булган инде, кыйбат шушы уколны табып, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә менә тоже икебез дә почти бердән дип әйтәсебез килә инде. Худай шулай таныштырды. Хәзер дуэт тарихына кайтыйк. Сезнең дуэт барлыкка килү тарихына әйтик. Беренче тапкыр кайчан сез дуэт буларак чыгыш ясадыгыз? Без моның турында күп сөйләдек инде. Мин бит инде башта Илдар Ямалиев дигән җегет белән бүгенге көнгә бергә эшлибез. Илсия Паватреттин төркемдә эшләдек. Шуннан Илфак абый мәрхүм әйтте ки, Илфак абый әйтәм, гаилә белән торасы килә, өйләнгән бит инде. Бер ел гастрольдә кайтып кергән юк. Без әйтәм, үзебез эшләп карыйбыз әле. Илдар әйтә, әйдә юмор өлкәсендә дим. Әйтәм, Илдар, мен юмор өлкәсендә бик юк инде, әйтәм. Концертларны задел итеп эшләсәм генә шул, әйтәм, теге җырлап итеп, әйдә дим, мин язам ди. Шулай. 2 ел эшләдек без. Беренче елны халык әле бөлемене, икенче елны халык йөрмәде инде. 30 кеше килә авылга, анда эшләгән кешеңә түлисеңме, бензингамы, нәрсәгәме. Шуннан уже әйтәм, Илдар, булай файдасы юк, әйдәм, әйтәм, ни. Мин уже сәхнәдән китермен дигәнем мин. Орексинтызга баракая вредный цехка кирип, акчалы эшкә, гаиләне парага, Зинира теге бала белән дигәндәй теге мин кредитта, хатын декретта дигәндәй шикелле шундый замана булды. Шуннан Зинираның укытучысы әйтә, Уфада мин ди концерт оештырам ди. Аерым җырчылар бик күп ди. Әйдә, паролы белән, дуэт белән җырлагыз ди. Айдар абыйга звонить әйтәм инде. Әйтәм, Айдар абый, әйтәм, шундый концерт кирәк дим. Энем ди, bir шәп җыр бар инде ди, ул вакытта әле бик теге Василешин, ну ди бәясе бар инде ди. Зинирага әйттем дә, әйтәм, Зинира, мин бу акчаны әйтәм, таксида күп эшләргә тиеш биттем. Шуннан әби, Зинираның әнисе, бу әйбәт җыр. Әйдә үзем отпускной алдым мин, укытучы булып эшли инде. Сбербанкыгызга җибәрәм карточкага, тегез дип инде. Әби җибәрде, Адил Хамзин безнең менә клипларын төшерә, аранжировкаларын эшли. Аңа аранжировканы 3 ай 4 ай көтәсең. Монда 2 көндә эшләп бирде, баян яздырды. Шуннан мен радиоларга бирдем. Теге просто буш вакытыгыз булса куйгыз әле. И Уфага барганда, мукайдар барганда иштәм, бу җырны ким җырлый? Бу үзем әгенәне җырын ким җырлый? Ким җырлый моны? Спрос китте. Шуннан миңа инде Айдар белән сөйләштек, үзенә дә кызык булып китте. Әйтә ди, мин сезнең продюсерыгыз булам ди. Минем үземә дә кызык ди, менә нәрсә мин ди булдыра алырмын микән ди. Минем ди бер дә эшләгәнем юк әле, сезгә генә матур җырлар язып ди. Айдар абый шулай дигәч, үзебез дә үсенеп киттек инде. Шуннан миңа звонителләр компаниядан инде. Менә бу җырың тормышта җырчының хитовый җыры берәү була или булмый. Синең шушы шансың, син шул кадәр күләмле акча бирсәң, без сине крутить итәбез. Әниләргә әйткәнем, балакаем, моңа бит күпме нәрсә, моңа бит машина тия ул вакытта Семерке. Мин әнинең бик теге аралашмаган инде, бу айкы вакытта Фуат абый дигән абыйга звониттем, устроительство шөгыльләнә. Адил белән төшереп башта Ураз айында тиз генә клип төшердек анда инде, вакытта аның да әле эшләп караган гына вакыты. Зиңре Уфада, Башкортстанда калды, Кара Иделдә. Мин малайлар җыеп, бер абзыйның дип әйтик инде, өйн эшләдек инде строительство белән. Шуннан акча калдырып, әтинең дигәндә инде 2 күзе бар иде. Шуны сдавай итеп, мин менә шулай вложиться иттек. Шуннан китте спрос, туйлар, юбилейлар, туйдан эшләгән акчаны тагын менә шулай. Бүгенге көндә Айдар абый матур җырлар язып,
Мен нәрсеге сүйінем, ярый Аллаға шүкір біздің жолыбызда Айдар абай болды. Чөнки дұрыс сөз, аның енді інім нәрсеге нейсең де жаршана жыр ите кіші. Бүгінгі кінде кіші радиодан, телевизордан сенің жараңа ишетіп келе концертаңа, уже концертаңа сен келген екен, сен уже ол тамашашыны жібермеске тиіш, сен аңа ішке халатыңын көрсет, ол сен ғашық болып қайтсын, сенің тұрмыш видениеңді, қорашыңны біліп қайтып кетерге тиіш деймін. Шоңа көре мен қайсы вақытта мешітке де тіге жұмға барға вақыт болғанда ерім, мен тілім айтам, сәлемет болсын бүтін туғанларым, қатыным, балаларым, айтам, Айдар абай шушым айтам, міне тіреу болып, ұзын ұзақ әлі бізге өзіміздің ізіміздің қалдырып ішлерге жазсын едім. Шоңа көре Айдар абай, рахмет сеңа. Зинира белән икегез дә гастрольдә балабызга тиешле игътибар бүленми дигән курку юкмы? Бар. Бір ара бірінші елны эшләгәндә сезонны, ул бит инде мин үзем администраторда булып йөрим. Группа кая ашый, нәрсә ашый, кая куна, опыт юк, рәттән куйым концертларны, например. 2 айлык концертны анда 1 айда эшләп бетергә дигән, 1 айны ял итәргә. Агай булмый, кешегә физик яктан куелган шуңа күрә 5 көн эшли, 2 көн ял итә. Хәзер аны аңладым инде, авыр вакытлар булды. Зинира истерикада мин теге ызгыш-мыжгыш, баланы күрмисең, бала бәләкәй бит, әти, әни. Баланың уенда бүгенге көндә, так, сез мәҗлескә барасыз, 3 жыр куйсыз. Кайсы җырлар? Сириннәр, бу үземә генә үпкәләмә. Аха, кайтасыз димәк. Концертта ничә көн? Мәйтәм кызым 4 кунабыз да кайтабыз. Менә ул мин Аллаһка шөкер теге капризный булмады инде ул. Менә кем белән генә калдырмадык, әтиләр, әниләр, сеңлекәшләр белән. Ни, теге һәр кешегә үз баласын мактый бетәсен килә, мин дә теге мактыйсым килми, ләкин Худайга шөкер, ул аңлый безне. Рәхмәт сеңлекәшкә, әти-әниләргә ике яктан да, Башкортстанда булганда без Карайдылда калдырабыз, Әби бабайда. Менә монда Татарстан булганда Сабада калдырабыз инде. Бар әти-әниләр тиешенчә тәрбия бирергә теге тырышалар инде. Бу теге ниндидер теге бал бетү дигән нәрсә юк. Ләкин мин инде үземдәге теге тәрбиядә менә мине тәрбияләделәр дип әйтәсем килә инде. Балага минем якын буласым килә. Менә Саиктан алам мин аны. Кызым әйтәм, сөйлә, нәрсә булды дим. Ул миңа сөйли, нәрсә ашадыгыз? Чөнки минең әйтәм, кызым Зинирага әйтәм, бала лучше миңа сөйләсен. Например, миңа кемдер килеп әйтсә, синең кызың алакасы инде, шундый бит дип. Мин аны защищать итәм. Әгәр дә миңа бала кайтып сөйли икән, әни менә шундый әти, шундый хәл булды. Мин уже әзерләнеп торам. Беләм баланы нәрсә булганын теге. Мин аны якын дип әйтмим, әгәр ул дөрес булмаса, теге тәрбия ягына дип әйтәсем килә. Шуңа күрә балага ничектер якын булырга телим. Кыз бала, мин Зинира бүгенге көндә безнең кырысрак теге тәрбия менә киемнәреңне җый, самостоятельный бул менә. Так душтан соң менә әйберләрен итеп куй, ул вакытта мин аңа рәхмәтле теге кыз бала пөхтә булырга тиеш дип үзлегем бездә теге Зинира. Мин инде бары жәллим. Мин аны теге бары кыз бала әтидәген дип инде теге ничектер мин әйтәм менә үлем инде. Зинира әйтә, ярамый бит инде сок дип кайтма дип булды бит инде. Мин үлем әйтәм, бу бала иң рәхәт вакыт дим. Аның әйтәм. Әти әни аңа теге рәхәт бит инде. Үсер тормыш ир бала мәйтәм, уйлап куйыр мәйтәм, менә минем әти-әни мине шулай бит дип балачага рәхәт булсын. Чөнки яши тормыш әйләнеп кайта бит инде. Көндә проблема тегесе кирәк, монсы кирәк. Аларның заманасы нәрсә булыр әле? Ләкин минем балам дип әйтәсем килә инде, балачаганың бәхетле булсын, рәхәт булсын менә. Мин булмагач тамы яхшы итеп бузауна китерсен мине. Димәк, сезнең гаиләдә Зинира таләпчәнрәк. Шулай. Сез концертларыгызда еш кына син дип әйтим, әти-әниләрең, Зинираның әти-әниләре турында ниндидер кызыклы әйберләр сөйлисең, ниндидер тарихлар сөйлисең. Менә хәтереңә төшерәл беренче тапкыр Зинираларга кайткан көнеңне. Кул сорарга кайттыңмы син? Или танышырга гына башлый? Кызык инде ул, ни безнең бит инде әти белә әни, алар теге авыл кешеләре дип әйтик инде. Алар безнең Саба белән Казан арасы бит 100 километр инде ул. Алар инде Казанга барасы булса, иртәнге 3тә торып, термоска чәйләрен ясап инде, әзерләнеп, өйдән чыгып киткәндә газны яптым микән, счетчикны иттем микән, авыл кеше шул бит инде ул. Бер 50 км барганнан соң туктап, теге ашап алып инде, әбәт ашап шулай итеп Казанга бара монда Саба белән Карайдыл арасы 550 километр. Ул елны теге кызу
ел болды теге пішеннер болмады бір түрлі шундай шелле дейлер инде бізде инде. И бара-бара әте-етейінде теге алар яра-қара елемеген 500-ні бардық та балақайымдей мамадыш тиресінің тауып болмадымысың де теге қышайырып инде бара-бара дей Қытайға бара жетебесті көрмесің инде дей. Шундан зеңір бара келіп. Бүлдірем, сіз бірінші тапқыр қайтқанда біргелеп қайттыңыз әтені? Жоқ, зеңір, әтенілер біле. Біз сразу қыз сыраға қайттық уже. Қыз sıрадық никах. Чтоб 600 километр затта период тегермеске инде. Икішіні шунда жораз біргершілерге. Шунда мотор еттеріп қоршаудылар, әби бабай. Тоже ғади кішілер. Мен ғадилікні яратам теге. Бұрыныңы шиме шилегілерлерлер. Меңа теге айтелер, ненде кіші яратмысың, мақтаншы кішіні яратмын. Кіші сені мақтасын мені. Не? Тәкәбірлікні яратмын мен теге. Кіші сені мақтаса да теге мақтанып, мен шундай деген кішін андай нәрсені. Ғади кішілер, ғади ауыл тұрмышы, шектеп айтайын, бабай, мен бүгінгі сікінде бек бәқәтлі бабай міне. Менің бабай, шәп бабай деп айтасым келе, бұзаң білән достар шекілді теге. Күйеу, міне шулай тұрмышта теге, бір-біріміздің яқлап біз міне. Мен зеңері қадағын айтам теге. Еғой шәбетінде қазам 600 километр. Сабаға көбірек қойтабыз енді әлбәтте енді, но қорайділіге көбірек қойтырға тұрышабыз. Әтияне пока исен вақытта мәйтем. Қозғалып кетесің қопқа түбіннен. Зеңері да бары жылап қалайынды, әтияне бетінде. Мәйтем, шоңа көрек шырақ қойтық зеңері. Пока сенің қопқа түбінде кімдір құлбыл қыптатып қалам, мәйтем, ол бет шундай бәқіт. Мәйтем, болыр шундай вақыт. Йыртта. Ол бары бір болашақ, ауыр болыр, мәйтем, шоңа көрек исен вақытта. Бұл соны бір-екі екен. Оларға көбе бір керек түгіл. Көштен әшіңі ап қайтып, олар білән бір сөйлешіп, мұншаңа кіріп келсе, шошы бәқеттір деп білем, баланы. Менің задашыдыр деп білем, оларға бары зеңері бола, мен күйеу деп айтасым келе, мен яқшы ер боларақ деп айтасым келе енді, баланы анасы атасы біле шыраштырып тұраға тиіш. Танышу тарихына. Танышу тарихы зеңеріні бетінде біз шырашып ердік, бетінде біздің зеңер білән вообще аның 7 ел ерген егеті бар ей. Мен үйленірімін деп давай зеңер білейіп мәдім, просто біз ағым білән дос болдық. Мен түнне біле майларында таксовайте берейін машинада зеңер отыра, онда қойадыр кіріп кафеға шейлеп алабыз, ашап алабыз. Ол досы болды міне мені. Мен аңа сөйледім, өзімнің тұрында ал, мен өзі тұрында теге, вообще теге. Мен әрекет қыз білән жігіт арасында достық шекелдейінде теге. Ол аңғады мене сразу. Мен бәқетлі болдым, аның білән мені күлдір алам. Мен адаң білән қызық, аңғада мен білән. Мен яртыт түйбеден аңғайсың теге. Например, сөтлі шай яратмайым деп теге ерген вақытта бетінде, ясағыз, яратам деп тұра. Үйленгеш, яратмайым деп теге. Онда біздің нәрсе болмады үйленгеште. Әйдем бір мұнша кіріп келерсің сабаға қайтып деймінде, әтейінлербе таныштырып келем деймін, теге аның тоғанлар еқ бітпінде қайттық, әтейініге ұшады, бақша пішені бар, ел пішенлерін әйлендіріп, үшлеп, шынды өтейті, үшен қыз бұды, шуай, әнеге де бек ұшады енді. Шуннан әне де жылап қалды кеткенде міне. Бірген екен таныштылар, мұнда уже жылап қалалар. Тіштір мен адаған әтейінінің фатиқасы берген шекілі болды енді, ебет қыз бетінде ұлым. Шуннан мәйтем зеңер әйде гражданский брак білен тұрып қарабыз мәйтем. Менің общежитие бар, бөлме. Нақшы студия қәтлік. Оның әтейлер ал берілер де енді. Кредитқа деген де енді. Мәйтем тұрып қарабыз. Ярардей шуннан бабай әйті, мен мәйтем, отанап қайтқандар емін шаға, отана қыздарып кетермін қайтып алармын сен едім. Зеңер әйті, әтейді шүтірез алып бермей әлді, ондай мұндай дей, шеген никақсыз тұрасың деп әйті әдей, шой. Әйдем, әне әйті, әне қырдай как раз. Әйді никақ құқтабыз демейтем, әйді никақ. Қайты қыз сұрадық. Шулай, Алла шүкір болуңыз секенде міне. Мен теге айтелер, яши мәхәбәт деп, тоймейсізмі бір-бірімізден деп. Біздің ендер үпкәлешу болса да 3 минуттан артық бармıyor. Мен бәқетлі аны күлдіріп алып кетем мені тұрмышта. Мен аның біле әрекет. Ол мені аңғой. Көтәріп ала нендер нәрселерінде үйрете теге. Мен өзім теге бір қат барақ. Кішіге тезі шандырға мағыл. Ризат сенбейді мені шулай деп, мен оңаты беріп түстетілді шулай теге. Ер біле қатын бар алар. Бірге ешерге тейші. Қарып өккеніңде сен бетінде бары шының білән, қатының білән бірге боласын шуңан көрәті. Яқшы ешере керек. Шул танышу тарихы міне. Шундан кетті тойлар болды. Бір күті Башқұртстаннан анда делегация келді. Үйде орын жоқ ауылында. Мен уақытта Көкмарада концерт елсе апаның верандада теге тұз бар, тез деп айтайын енді. Онлар, айбірлер, песіклер тұрған жерде, шында кіріп ұйқадым, екінші күні қыз сұраға кетіп, зеңері бар қазандай, шулай матур етіп, Аллаға шүкір өткердік, тиішінше. Теге за коронатора кетіріп, пешетін қойдық.
Менә бердә үпкәләшмәй, талашмый яшәйбез. Яраткан кешенең нинди адымын син гафу итә алмас идең? Нинди адымын? Хыянәттер. Ничектер мин нәрсәне кичерә алмасым. Шуннан нәрсәнедер яшеру, но мин тегін ничек дип әйтим. Зиңер миңа үзе әйтә инде теге. Миңа ди әниде минем әйтә икән, янәсе ике пиң булса берсен идең әйтмә инде дип инде теге. Ул миңа әйтә һәр вакыт. Ризат менә мин шушы нәрсә алдым әле әйттем әле мин дигән теге. Мәсәлән, Зиңер мин шушы нәрсәне мин ничектер семьяга булсын дип без тырышабыз икебез дигән теге. Например, каядыр теге кемдер бит игенә кайтышлый, тамак ачты әле кафеда ашамар. Мин ул икебез дигән теге. Ул ашаган акчага нәрсәдер алабыз өйгә анда. Чөнки бер кашыктан башладык без бүлмәй менә общежитие. Килеп кирдек. Әниләр Россельхозбанктан кредит алып бирделәр. Кап-кара бүлмә, бер нәрсә юк. Икебез ремонт эшләп башладык. Акчасыз вакыт. Башта кастрюльдә кайнаттык чәйне. Шуннан өстәл юк, нәрсә юк. Идәндә ашап, бергә ремонт эшләп. Ике кашык биреп җибәрде әни, ике тәринкә, ике кружка. Шуннан без әкренләп акча булган саен квартира алсак, сразу чтобы уже тәринкәләр яхшы булсын, кашыклар яхшы булсын дип шулай тырыштык теге. Туйлар үткәрәсең теге, кайсы бер парварга әтиләре квартира, монсы машина алып бирә. Шуннан теге видео фотограф төшерә бит инде туйда, әйтәм, ул туйдан чыксын, барың бит все, таралышканнар ди. Чөнки бөтен нәрсә бар теге, бит бергә эшләп алсаң аның кадере була менә. Тукта менә шушындый нәрсәләрне күрүптән соң юк бар өчен талашасыңмы дисең инде. Бергә башлагансың икән уже ахырга кадәр ал бара кирәктер дип белим инде мин теге. Авырлыклар кичеп, Аллаһка шөкер. Бүген көндә фатир алдыгыз инде. Фатир алдык. Тоже инде кредиттә 20 ел түлисе бар. Шуңа күрә Аллаһка шөкер бүгенге көндә мин әйтәм бит теге. Общежитиедән яшәгәннән соң анда бит инде каядыр теге Бәдрәфкә барасың булса, озын коридор. Төнге 3тә якыннан аерылып барага кирәк. Монда Зиңер белән тоже квартира, бер нәрсә юк, бер бүлмәле фатир. Каядыр туй эшләп кайттык та, матраска җәйдек тә идәнгә яттык. Мин төнне бер Бәдрәфкә барып килдем дә, Зиңерне ятам әйтәм, Зиңер. Кара нинди бәхет әйтәм. Футболка, шортик кимичә әйтәм коридор беләп. Монда әйтәм, җиңел генә үзеңдә генә барып килү. Шундый нәрсәләр күргәннән соң тормышта кадерен белә башлыйсың аның теге. Ничек килгәннең әйбернең тәмен белә башлыйсың. Шуңа күрә мин бүгенге көндә Аллаһка шөкер дим. Үз фатирым рәхәт. Эшеңдә, иҗатта иң катлаулысы синең өчен ул нәрсә? Иң катлаулысы кеше белән эшләү. Менә группа 8 кеше. 8-ндә төрле холык. Дәра Татарстанда булганда кайтып китеп йөрисең. Менә гастрольгә чыгып китәсең, ул 3 көн генә гастроль эшләп булмый бит. Башкортстанга китәсең икән, син Стәрлетама, Күмертау, анда бит 800 километр. Уже бер точкаларда 8 точка эшләргә тырышасың, 7. Кемнәрдер бурайга чыгып китә, без алай не можем. Бөтенесенең гаиләсе, баласы. Менә концерт алдыннан башлана, хатыны звонит итә. Ул төрле хатын-кыз бар бит. Менә синең тегеләй дип әйтте, бай дип әйтте. Ул инструменталист анда, баянда гитарада уйнаучы юморист кеше. Хатыны шулай торганнан соң төрле кеше була бит, мәсәлән. Менә мин Зиңер белән сөйләшеп куйдым. Мәйтәм, без теге сәхнәгә алдыннан нәрсә булган, но сәхнәгә виш алдыннан чыгарга бөтен нәрсәне онытып, нәрсә булган. Тамашачыга чыгып, ашагыз мине. Менә без сезнеке дип вкладываться итеп эшләргә кирәк дим. Без шулай эшлибез дә инде. Чөнки тамашачы бөтен нәрсәне күрә. Рингит шикелле сянды. Теге носкиң берсе ике кара төрле бул, берсенең язуы булса, аны сразу күреп ала инде. Бар төрле кеше. Кемдер мәсәлән миңа хатын шулай дип әйтте бит дип начаррак уйнап тора инде ул. Менә җырлаганда үзең бирелеп биткәндә, аны тамашачы сизми. Миңа ул бик каты әйтә менә. Миңа ашамый. Мәсәлән, минем ашуы бар икән кеше, әйтмичә күбене биргән кеше. Мин киләм, әйтәм, нәрсә булды? Юк, бернәрсә түгел. Миңа әйтәм, ашуың юктыр бит. Юк, әйтәм, әйтсен миңа лучше. Мин дәгән бөтенегезне әйтәм, көйләп утырам. Зинердәм әйтәм. Может, бездә гаептер. Лучше миңа кеше бәреп әйтсен дәгән, ахайтып, рәхәтләнеп чыгып китсен. Теге сөйләшмичә, кырт-мырт кына сөйләшеп, миңа шушай бер менә кешедә 8-ндә көйләп бетерү авыр миңа шуларның теге. Ничесен көйләргә кирәк, тамашачыга готовый продуктны бирергә кирәк. Тамашачыда концертта менә әйтәләр, сезнең группагыз ди, ялтырап тора, бөтенесе тора. Син аларны көйләп торырга тиеш.
тамашашыға готовый результат керек бит сәхнәдә. Менә шушы әйбер миңа бүгенге көндә теге ни авырдан бирелә дип әйтәсем килә. Мен тырышам инде бары. Булмый Харишның үз авыры була. Кайчандыр менә концертларыбызга 30-40 кеше килә дисез. Бүгенге көндә тамашачы җыю шулай авырмы әллә инде? Бар төрле төшкә бар. Ул бит Казанда гына мин артист дип, менә телевизорда гына мин күренәм артист дип ятып булмый менә. Бүгенге көндә зур очрашулар. Сез тегелә инде акырасыз да бакырасыз. Син кәкре тишләндә, тегелә булай. Хатының шинап җырбый, син тегендей. Мәйтәм абый, исемләп әйтмим. Әйдәм әйтәм. Барабыз атым әйтәм менә. Башкортстанның анда кая Федоровкага, Стәрлебашка әйтәм. Син куеп кара концерт, мин куеп карыйм әйтәм. Тегелә инде булай инде дип, мин яратмыйм кеше сөйләгәнне менә шулай. Мин бит аларга тыкшынмыйм. Безнең бүгенге көндә Аллага шөкер теге төрле җир була. Анда Казанда бу тирәдә полный зал бар булса, чыгып китәсең. Анда 80 кеше, например, теге 80 булса, бу уже 120 кеше. Ул шулай итеп тамашачына кернеп җыясың инде. Ул сразу гына бөтен нәрсә сиңа бирелми бит теге. Шуңа күрә ни булгана шөкер итеп, кешенекенә миңа теге главный. Әле ишә беләсезме нәрсә дигән сүз? Менә теге миңа нәрсә ошамый артистларның теге бер-берсен сөйләүләре менә. Сәлән концертларына киләсең. Зинира муш безнең ирләр белән сөйләшә. Миндә ни могу ди андагы ди. Берсе чәчеп китә, берсен чәйниләр. Мәйтәмәдә минем белән шишин. Мин Зинирага әйтеп куйдым тормыш башында. Мәйтәмәдә шундый сборный концертларда килдек, үзебезнең эшне эшләдек, чыктык, кайтып киттек. И то ярамый, высокомерныйлар дип әйтә башлаганнар хәзер. Сөйләшмәсәң, син кешене чәйнәмәсәң, оказывается, син высокомерный буласың. Белмим инде теге кешегә барыбер ярап булмый менә. Ничек булсаң да син ярап булмый теге. Бары үзебезнең максат бирелгән. Мин бүгенге көндә без нәрсә белән бәхетле. Айдар абый минем нинди җырларга икән программага дип уйлап биргән юк. Айдар абый, так, менә моны җырлыйсыз, ошыймы? Шалт, программа уже әзер. Килдек, мин шулай дим. Килдек менә Тимур Вайпский банда диләр безне. Килдек, үзебезнең эшне эшләдек. Ха-ха-ха, исәнешкән кеше белән бөтен кеше белән исәнәшәбез. Нәрсәгә карамасын, нәрсәгә генә булсын. Үзебезнең эшне эшләдек, иң мөһиме тамашачы. Мин нәрсәдән куркам дисең, озак эшләргә язсын иде. Ул, например, теге бер 3 ел алкып алып, дисәң, булсын ул менә 90 кеше, 120 кеше. Син койма анда, например, 5 шәһәр концертында, елына, ул районда. Кой берне, озак барсын. Ул безнең хәзер гаилә эше, шушыңа кирип киткәнбез икән. Анда 20 ел, 30 ел эшләргә язсын менә. Инде артистлар бар бит инде. Сәхнәне тотып мотор итеп теге. Әлбәттә, үз эштеңдә эшләргә кирәк бит һаманда менә. Артистны әйтәләр, чыкты, бетте. Шуннан курыкмыйсыңмы дип. Нәрсәгә һаманда шу үз эштеңдә яңа җыр. Җыр ни кадәр генә хит булса да, аның хәзерге җырлар ничек дип әйтәсе килә, тиз онытыла бит. Халыкка гел яңалык кирәк, яңа продукт, яңа костюм, яңа сүз, яңа җыр, яңа клип. Син һәр вакытта кеше телендә булырга тиеш бит. Син радиодан, телевизордан күрсәтә башлады, бетте диләр. Хәтта син гастрольдә йөрисең. Кеше бит шулай уйлый хәзер. Шуңа күрә гел вкладываться итеп эшләп торырга кирәк. Урында торырга түгел теге. Менә мин шушы иң авыр бит ул теге чыгуын чыгасың, тотырга кирәк менә. Тотырга һәр елны тамашачы менә киләләр. Безгә әйтәләр инде. Менә сезнең дә яңа җырларыгыз күп ди. Сезгә кадәр килгән бер пар ди. Аларның 3-4 кенә яңа җыр ди. Тамашачыны олыгап булмый, алар сөйләшәләр менә. Теге Instagram дисең, тегенди сулык, например, кеше хатын-кыз бухгалтериядә килә, концертын карый. Менә мин Рамазановның концертына килдем, да ул сөйли. 6-7 хатын-кыз утыра. 6-7 хатын-кыз өенә кайтып сөйли, гаиләсенә, туганнарына. Шундый нәрсә менә сулык күбрәк роль играйттыр дип белим мин теге. Программа артистның программасы булырга тиеш, бай иштәлекле. Шул җегетләрендәген менә мен бөтенесенә рәхмәтле группада. Булат, Гайса, Илдар, Алмаз Латипов, оператор. Бөтенесе үзе шуның осталары. Мин сокланам кайсы вакытта менә күңел тола бит. Ахырдан тамашачы кулчага. Әйтәм, Аллага шөкер. Бөтенесе алар бирелеп эшлиләр. Җанын тәнен биреп менә. Ул бит общий продукт, ахырга бит общий продукт күренә. Айдар абый башлый җырдан, синтезаторда уйнап, Марат Мухин, Адил Хамзин анда бөтенесе аранжировка, тавыш яздыру, шуннан син биреләсең, группанда, уйный гитарда, баянда, юмор, готовый продукт менә шушы алкышлар ахырдан тамашачы. Молодцы. Күңелләр тола менә. Мин әйтәм бит ахырдан да әйтәм, рәхмәт сезгә. Чөнки Окъяулык абыйлар килә. Рәхмәт сезгә. Мин гади тракторист, анда
колхозчы баласы Зинераны бабай шофер бетінде ғұмырлік әби оқытушы бізді хөрмәтеп келуіңіз, ижатыбызды хөрмәтеп келуіңіз үшін шексіз рәхмәт сізге деймін. Чөнки біз әлі кешілер. Мен шу шайбірге бик рәхмәтлі Құдайға міне. Құдайым айырмасын еді мен шу ұзақ ішлерге yazсын. Өзіңіз турында ғайбәтләр ишетергә күп туры килә. Бар инде. Киргә теләүчеләр булды. Бар, ул беләсеңме? Шул вакыттагы социаль челтәрнең алсаң да инде син күбрәк күренгән сайын, күбрәк аудитория булган сайын, күбрәк нәрсә генә язмыйлар анда, ни синең хатының яратмый, без нигә язалар, ирең яратмый, без үзең генә чыгарга мисеңме тегеләй булай. Бездә андый нәрсә юк. Тамашачы Ризат Зинераны ярата. Мин даже сахнага үзем генә чыгам, миңа не комфортно. Зинерга да шулай. Бергә миңа мин чыктым Зинер белән, менә свое я чыгам мин, үземнеке. Мин ничек бар шундый. Шуңа күрә миңа дуэтта эшләү рәхәт. Нинди генә сөйләмиләр. Сугынәсез икән Зинерны бик каты теге шаккатмавы хәл инде. Теге бөтенесен игътибар итсәң яшәмәде әле безнең. Без просто кемдә комментарийлар нәрсәләр яза, елмаю гына просто. Булды бетте. Татар эстрадасында дуэтларның күбәюе нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Белмим инде, ул дуэтның нәрсә белән күбәюе белмим. Теге буш русы булды микән ул менә. Теге айрым җырчылар әйберләр күп бит инде. Без, мәсәлән, без дуэт белән эшли башлаганда, Айдар абый безгә энем айрым җырчылар күп инде теге. Мин беләм, что минем шикелле тавышы бар, мыйыннан, Зинерның шикелле. Изюминка булырга тиеш бит инде һәр нәрсәдә, һәр әйбердә. Айдар абый да дуэт белән эшләп карыйбыз диде, шуннан китте. Без чыкканда Сават Миннеханов бар бит, Гүзәлем белән Алсуазат Фазыев бар. И без менә. Ни мин теге нинди узышу ярыш нәрсә дип әйтмәдем, мин Зинерга рәхмәтле стиль, ул менә костюмнарны, нәрсәне һәр вакытта да теге пробай булсын киенү. Мин үзем әйтәм бит, миңа бер кофта шикәм, яны 3 ел салмыйча киергә ямагу. Зинер әйтәләр кышарасында иребез бит инде. Әйтәм, дохисе килсен синнән, мин аңа рәхмәтле теге дә сәгать менә. Шул яктан мин рәхмәтле Илсепа белән Илфа абыйга тормыш башында алардан карадык, бит инде алардан күрдек. Кеше белән ничек сөйләшергә, менә Илфа абый, мәрхүм, урынны җмакта булсын. Ул Илфа абый сварщик белән дә сөйләшә белә, депутат белән дә сөйләшә белә. Һәр вакытта да менә теге. Шуннан тормыш әйберен теге Илфа абый белән безнең туй булганда Илсепа Хавадинник бүләк иткәннәр, һаман да аларны тсытып сакыйбыз безне Хавадинник һамандагы туйга. Шуңа күрә мин теге бөтен кешегә рәхмәт. Мин һәр кешедән бер нәрсә алырга тырышам, теге һәр артисттан бер яхшы ягын теге. Миндә идеаль дип әйтмим, дигән төрле вакытлар була. Зинерында төрле вакыты була. Сезнең өчен үрнәк бар ул кем? Мин әйтә алмыйм. Телевизордан гына карап, Бәлки менә үрнәк бар дип. Россия эстрадасындандыр ул. Мин әйтә алмыйм бит. Кешенең ички халатын белмичә мин телевизордан карап кына бу миңа үрнәк дип әйтә алмыйм. Чөнки бит сәхнәнең алды бер төсле, артыдагы бар бит. Төрле Тормышта үрнәк булырдай кешеләр булдымы соң? Тормышта үрнәк бар ул әлбәттә. Бар. Мин мәсәлән үземнең әнигә сукканам. Минем әни бик сабыр булды. Гаилә дип тырышты, кешегә чыкмасын дип. Миңа дигәнчектер күбрәк әни малай дип тә әйтә алмыйм инде, мин әнигә теге рәхмәтле бар. Шундай теге переломный вакытлар була семьяда. Күреп үзәсең. Хатын кыз бара саклап калырга тиеш гаиләне. Хатын кыз көчле булырга тиеш дим инде. Иратмаган инде әлбәттә, ләкин хатын кыз бара көчле зат ул. Мин шуңа күрә теге әтигә дә, әнигә дә бөтенесенә теге рәхмәтле. Миңа күберне әни иретте теге. Менә булай булам, тегеләй бул. Теге әни малай булмасам да гәрчә мин теге сердәршим дип әйтәм соң инде. Бүгенге көндә уже бар теге өйләнгәч теге бар ир белән хатын арасы бит инде. Ләкин мин теге әтигә дә, әнигә дә рәхмәтле. Машина юк. Менә мин больниста ятам. Анда әти бара теге малларны суеп, бит инде итне сдавать итеп, шул акчага бара калдырырга кирәк. Йокыдан торганнан соң, например, 1-дән 4-кә кадәр полдник бирәләр, фрукты бар, бананнар. Кайсы бер балаларның әниләре акчалары булмагандыр инде, килмиләр. Мине бер вакытта да үзмәделәр теге. Әти бара тапты,
машинасын шәмәрдәнгә менгезеп куярга, атна сайын бит ул 3 ел буе. Атна килә дә җитә. Әни пересадка белән Шәмәрдәннән Казанга, Казаннан Юдиныга тага икенче электричка 4 километр таудан менәргә кирәк. Парадоксисын калдырырга кирәк, бары дарулары кирәк. Алар мине бүгенге көндә ата-ананы сөйләп алмыйлар диләр бит инде. Ләкин мин горурланам теге икесе белән дә. Шул ук Зинираның әби бабайга дагы теге мин бер сүзем юк. Теге чүшче бабай диләр, миңа да гына бар теге авырта. Мин әбигә дигән нәрсәгә сокланам. Берсендә җәйкенә авыртып ятып мин иссе бәреп. Әби ул вакытта әле күйөгенә бернинди шир каммыйча минем бөтен эчки киемнәремне, әйберләремне җуып куйган. Миңа бабасы шикелле карыйм. Мин кешенең поступыгыннан карыйм. Мин күбрәк теге сүздән түгел, миңа кешенең поступыгы кирәк, мөһим теге. Ну, хәзер яшь барган саен мин теге ышанам, итәм кешегә. Бары бөтен кешегә дә ышанып бетеп булмый. Дусларның да кайсы вакытта карт кисеп куялар теге. Менә мин гади ризат булганда әти-әни ягыннан да бер-ике генә туган. Хәзер сәхнәдә, "Эй, балакаем, син минем туганым бит, син миңа шулай" теге. Фальш күп. Ну, мин барсын да беләм инде кемнең нәрсә икән. Дуслар күбәеп китә, нәрсәеп китә. Әйдә, кил безнең белән утырып алабыз, итәбез. Ну, мин үземә шул нәрсәне күргәч, юк, мин гаилә белән. Бала буш вакыт икән, баланы алып барам, уйнатып кайтырга, нәрсә белән әти-әнигә кайтып килергә. Буш вакыт булды теге, кайдыр ял итәргә түгел. Әти-әнигә бәрәңге тартып килергә, булышып килергә бары теге. Исән вакытта кадерләрен белеп каласы дип әйтәм. Ул баласы без теге җир белән бергә яшәргә бара инде. Нигезне югалтмыйча шулай яшәргә тырышам дип әйтәсем килә. Бу тырыша алганча инде, булдыра алганча. Кайчандыр синең максатың әбиеңнең капка төбенә җыяулап менергә, мотоциклда менергә иде дип уйлагансың. Ә бүгенге көндә синең максатың, хыялларың нинди? Хыяллар бар инде ул. Ул ничек дип аңлатырга? Сәхнәдә тагында теге торга озак итеп торга, матур җырлар битмәсен. Айдар абыйның Илһам Чишмәсе сайыкмасын. Марат Мөхиннәрнең, Адил Хәмзиннәр белән шушы команда белән бергә эшлисе менә. Югалтасы түгел шушыларны берсендә теге. Бу авыр вакытлар, икеләшкән тегендә вакыт. Ләкин күңелем белән аварның менә шушы үземнең командага, Зинирага бөтенесенә рәхмәтле. Чын күңелдән, чөнки алар бөтенесе теге профессионал. Сәламәтлек булсын инде, үзәе. Ни кадәр генә баналь булып тоелмаса да, менә урынсында ятасың, күзеңә бер нәрсә күренмәй инде. Сәхнәдә озын-озак эшләп, туганнарым сау сәламәт булып кайтып, ничектер мин менә хыялланам. Ни, Казан кырыендарак дип әйтәм соң инде бер бәләкәй генә бер үй агачтан монча килдек, например, син балаң белән, анда ирең белән дигәндәй сөйләшеп утырабыз, анда балалар килә. Әти, ул миңа сукты бит дип, дус булыгыз, тегеләй байлып менә. Шунда инде гади тормыш инде менә. Бәрәкәтле тормыш инде. Куанычын күреп булган әйбернең. Теге кешегә булган саен җитми ди. Әзрәк ортаңа карап. Мин әйтәм бит теге менә. Авыл җанны мин әйтәләр бит менә. Авылга кайтасың. Теге сирәк кайткан вакытлар була, уйнап үскән җирләрне. Инде булса туган җир, туган әйбер ул бары сагындыра. Мин авылдашларга бик зур рәхмәтлемен. Менә ни концерт белән кайтасың, кайсы бер кеше дус малайларның әйберне. Даже үз авыл малайына концертка кеше килми теге. Авылдашлар ризат дип, Зинира дип безне менә ахайтып торалар. Һәр вакытта да теге. Әйтәләр теге татарда инде татарлар әшәкалар, нәрсәләр алар. Кеше дип мин авыл халкына бик зур рәхмәтле, горурланып, кибеткә керсәң дә молодцы дип теге шулай. Төрле кешесе бар инде, көнләшеп караучысы бар. Ну, күбесенчә бары яхшы мөнәсәбәттә кешеләребез күп, шуңа күрә мин рәхмәтле үз авылдашларыма, сабаларга. Ризат, мин чын күңелемнән син бөтен хыялларың, бөтен максатларың тормышка ашуын телим. Амин, амин. Ихласыңа мәңшенчән зур рәхмәт. Зинирага сәлам әйт. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Ялла, без рәхмәт сезгә. Тамашачыларыбызга да инде бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. TMTV каналына шушындай матур тапшыру алып барган өчен. Югыйсә менә теге музыка дагы юк. Ләкин кешенең эчке халаты ачыла. Монда сөйләшүләр кирәктер дип белим. Чөнки телевизорда, концертта да, концерт барганда да бөтен эчке халатны сөйләп бетереп булмый. Концерт бит инде шоу.
Менә шуны тапшырулар күбрәк кирәк. Инде тамашачыларыбызга дөрестән дә рәхмәт безнең белән булганыгызга. Татарстанга, Башкортстанга, Себерләргә барсына да сәлам. Бик зур рәхмәт. Концертларыбызда күрешик, рәхәт яшик, матур яшик. Бик зур рәхмәт сезгә.